Иртәдә без Урта Терешка авылына юллап, экраннар алдына хөрмәтле авылдашыбыз Рафат Бореевич Ягудинны чакырып алабыз. Чөнки бүген ул үзенең матур гомер тантанасын, 60 яшьлек юбилеен каршылый. Гүзәл туган көне белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наҗия Абдулхаковна, уллары Ленар, Радик, килене Динара, оныклары Султан, Ислам һәм Булат котлап, йөрәк түрләреннән чыккан җылы теләкләрен ирештерәләр. Ир-атлар сентименталь сүзләр яратмый диләр. Тик без яраткан кешебезнең туган көнендә йөрәгебезне тутырган сүзләрне әйтмичә кала алабызмы соң? Өстәвенә, без аны яхшы беләбез һәм аның бүген шактый дулкынлануын да сизәбез. Яраткан кешебез. Бүген календарьның иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Син минем шундый әйбәт, матур, көчле, акыллы һәм яраткан тормыш иптәшем. Сине туган көнең белән котлыйбыз һәм шундый ук искиткеч ир-ат булып калуыңны телибез. Яраткан ирем, мин синең язмышында барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үз-ара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Менә инде озак еллар дәвамында без матур яшәп киләбез. Өстәвенә тормышыбызны бизәп, 2 балабызны да үстердек. Бүген оныкларыбызга шатланып гомер итәбез. Бел, мин сине мәңге яратачакмын. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклыйм һәм һәр чак янәшәңдә булачакмын. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итә. Авылда ул тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куар өчен. Аллаһ бирер безгә нәсибен. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, яраткан хатының, сабыйларың сиңа бәхет теләп калалар. Әтиебез алтын куллы ир-ат дигән исемен лаеклы килеш яклап чыга алды бу гомерендә. Ул үз дәверендә күпме нәрсә генә эшләмәгәндер. Тик иң мөһим, иң олы төзегән әйбере аның ул безнең гаиләбез. Әни белән җылы учак тудырып, безгә, сөекле балаларына гомер биреп, матур итеп тәрбияләп үстереп, һәммәбезне дә олы тормыш юлына бастырдылар. Бүген икенгә кадәр хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итеп яшиләр алар. Әтиебез турында аерым сүзләр әйтәсе килә. Әтиләр төрле булалардыр. Тик безнеке иң уңганы, иң булганы, иң тырышы, иң сабыры, иң акыллысы, иң батыры һәм иң яратканы. Гомумән алганда без әтиебезнең патриотлары. Рәхмәт сөеклебез безнең шундый якын кешебез була алганга. Син бик җаваплы, җитди, бик гадел булып үстерергә тырыштың безне балаларыңны. Гомере буе эшне сөяргә яраттың. Һәр килгән мал да хәләл булырга тиеш дип өйрәттең. Һәм үзең дә үрнәк булып безгә яшәдең. Без бүген дә синең киңәшләреңнән башка эш кылмыйбыз. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа, әти. Бел, без сине бик нык яратабыз. Бүген синең юбилеең, әти. 60 яшең. Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчан да авыр сүз әйтмәдең. Киңәшләрең булды үтемле. Шуңадыр ул яшибез без, әти, кызартмыйча синең битеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тармагы, җиргә бирегеп үскән имәннең. 60 яшь ул ирләр өчен бары, картлык чорның якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт, әти, сиңа барысы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын. Картлыгыңның якты язында. Хөрмәтле Рафат Бореевич, юбилеегыз хөрмәтенә тапшыруда сез яраткан шияләр җыры да яңгырый. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Şeylerge siyene kızıldan kiyene bakşanda üseler şiyeler bizge küs salığız sıkılanıp balığız immatur
çağımız diyeler. Kıyaş kavrele kızara şiyeler. Siz ikev para kilgen diyeler. Kıyaş kavrele kızara şiyeler. Siz ikev para kilgen diyeler. Sulsular tatlılar, iğrenler teme var. Bim deyip urelesin şiyeler. Siyivin yeşirgen aşıklar şikeli, kızarıp başlarım yiyeler. Kıyaş kavrele kızara şiyeler. Siz ikev para kilgen diyeler. Kıyaş kavrele kızara şiyeler. Siz ikev para kilgen diyeler. Сиюшу түгелме ымсыта көңілні, көзі ялын олырылық шиелер. Düşeriz şeylerle yaratıp üz eyle. Sığılama diyeler. Tulaşıp düşkenler kıpkızıl şiyeler. Siz ikev behirli diyeler. Tulaşıp düşkenler kıpkızıl şiyeler. Siz ikev behirli diyeler. Siz ikev behirli diyeler. Siz ikev behirli diyeler. Шираттагы кытлау сәламе кабат Урта Терешка авылына юллана. Ягудин Рафат Бариевичны 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән кытлап якыннары. Бер туган апасы Халида Бариевна, энесе Равил Бариевич, тормыш иптәше Лилия Раисовна, сеңеле Хәмдия Бариевна, тормыш иптәше Илдар Абдулхакович бала аныклары белән кайнар кытлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Кеше гомерен еш кына ел фасылы белән чагыштыралар. Яшьлек дәрте белән янып, көеп, 60-ны тутырып йөргәндә кинәт кенә өлкәнәю, гомер көзенә якынлашу белән күңелгә моңсулык йөгерә. Аныклабрак уйлап карасаң, көз ул муллык, матур, кабатланмас бер чор. Ә бу бит чынлап та шулай. Кеше дә яшәгән саен йөрәгәя тәҗрибә туплый. Алдан ук әйтеп үтәсе килә. Энем, абыебыз Рафат Бариевич тыйнак, гади кеше. Үзе турында сөйләтми, мактаганны гомумән дә яратмый ул. Тик юбилей уңаеннан гына шулай да кыюлык иттек. Аз гына булса да сөйләп үтәргә булдык. Юбилярыбыз Рафат Бариевич туган авылы Урта Терешкада туып үсә. Бала чактан ук актив тормыш позициясендә иде. Мәктәпне яхшы билгеләргә тәмамлап, Совет армия сафларында хәрби хезмәтен үтәп кайта. Әле дә хәтердә. Хәрби командирыннан әти-әнигә рәхмәтләр язган, мактау хатлары килгәне. Гаиләбез белән горурландык. Аннары Мәскәү шәһәрендә укып, анда ук эшкә калдырсалар да, абыебыз туган авылын үз итеп авылга кайта. Чөнки биредә аның 1нче сыйныфтан алып яраткан кешесе,
сыйныфташы Нажия бердән-бер мәхәббәте белән матур гаилә кордылар алар. Нәкъ халык мәкалендә әйтелгәнчә, ир кеше үзенең гомерендә өй төзергә, малайлар үстерергә, агач утыртырга да өлгерде. Билгеле, Рафат Бариевич янәшәсендә тугрылыклы тормыш иптәше Нажия Абдулхаковна белән авылда җаваплы урыннарда эшләделәр. Нинди генә авыр чорга туры килсә дә, алар авылга тугрылыклы булып калдылар. Үз эшләрен ачып җибәрүдә дә җиңелдән түгел иде. Инде хәзер шәхси хуҗалыкларында хезмәт итәләр. Без туганнары шатланып туя алмыйбыз аларның барча гаиләсе белән уңышлы эшләренә. Әйе, төнне көнгә ялгап эшләгәч кенә үстергән игеннәрнең уңышын алып булдыралар. Афәрин. Рафат Бариевич Нажия Абдулхаковна белән ике улларын үстереп, югары белем биреп, олы тормыш сукмагына озаттылар. Хәзер инде эш оныкларына куанып, аларны үстерешергә ярдәм итәләр. Уллары Ленар һәм Радик, килене Динара да нәкъ әтиләре кебек авылда калып, әти-әниләре башлаган эштә бердәм эшлиләр. Гомумән, юбилярыбыз Рафат Бариевич тормышчан, олы җанлы, хөрмәткә лаек, төпле акыллы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә хәзер олы кеше. Без туганнарының хөрмәтле үрнәк илгесе. Сезнең шундый эшсөяр булуыгызга горурланып, сездән үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Безгә күрсәткән ярдәмегез өчен зур рәхмәт. Кадерле, ихтирамлы энем, абыебыз. Бүген синең юбилей көнең, якты, матур көн. Бу көнгә син зур уңышлар белән килеп җиттең. Йортың иркен, дөньяң түгәрәк, гаиләң тату, хәләл җефетең күз явын алырлык. Сиңа тик шушы күрсәткечләреңне саклап, исән сау булып, шатлыгын күреп яшәргә насыйп итсен. Озын гомерле, таза булып, балаларыгызның игелеген күреп, парлы, тигез яшәргә язсын. Бөтен изге теләкләрегез тормышта кабул булсын. Бер кан агып, бер җан бездә. Апа, эне, сеңелдә, кытлың туган көнең белән, кышам бүген сине дә. Энем минем, абыем, горурлыгым, авырмыйча мең яшә. Син бит безгә бик кирәк кеше, һәр вакыт бул янәшә. Бәхетләрнең иң олысын телибез сиңа бүген. Аяз булсын һәр чак синең баш очындагы күгең. Хөрмәтле Рафат Бариевич, якыннарыгызның хөрмәте алдагы җырда да чагылыр дип өметләнәбез. Кабул итеп алыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Sunga salam uylarım hislet bilen 60'lardan narada bәхетле minutları da Turmuşlarının zoru da birge bulsun barı da 60'lardan narada Yaşarga bulsun gürleşip Yaşarga bulsun jırlaşıp Elle kötme dağıda 60'larım akıra Dugene gekkin şotlıkları Jonday күргән jon дусларым Мин сезнең белән бүлән Гомер бүлгән парым белән Сездә якыннарым белән Җырлар белән 60'lardan нарыда Бәхетле минутлары да Тормышларның зоры да Бергә булсын бары да 60'lardan нарыда Яшәргә булсын гөрләшеп Яшәргә булсын җырлашып Әллә күпме тагыда Altmışlardan narıda Bәхетле minutları da Turmuşlarının zoru da Birge bulsun barı da 60'lardan narıda Yaşarga bulsun gürleşip Yaşarga bulsun
Язсын жырлашып әллә күпме тағы да. 60'lardan arada 60'lardan arada Altmışlardan narada, bәхетле минутларда, тормышларның зорда.